Bugün min Kozan Tiyatr Kliyeti çıkışın korurga kildim. Hıyalımda kürdüm, önde kürdüm. Tuqay vasiyet etken tuğan tilinin eğlengenin kürdüm giymanıga. Şul giymanda мәңгілігін күрдім. Мәңгілігін раслап, yumğakla. Jibler, yollar, yumğak, çakırdılar yollar, yırakka. Kozan Tiyatr Училищесі шәкіртләре Тукай белән бер дулкында дип аталган шигъри музыкаль спектакль әзерләгәннәр. Ул 4 бүлектән тора. Беренче бүлек үлемсез символы. Аннары исемдә калганнар. Монда без Тукайның бала чакта, үсмер вакытта күргән тормыш авырлыкларын, әкиятләр белән бергә күрдек. Өченче бүлектә Тукай Уральскида, 4-нчесе Тукай Казанда. Һәрбер бүлектә шагыйрьнең шул чорда язган әсәрләре бирелә. Тамашачылар арасында Энҗе Шигаповны да очраттым. Махсус карарга дип килдем. Чөнки бик күп еллар элек үзем шул театр училищесында укып чыккан кызчык булып шушы театрга күп еллар килеп артистка булып эшли башладым. Һәм инде әлбәттә ул минем өчен иң якын, иң дә сагынып искә ала торган уку еллары, вакытлары. Чөнки театр училищесен бетергән студентлар иң шәп артистлар. Büyük şagiribizning ijodына яңадан гашыйк булдым. Мин Габдулла Тукайны яңа яктан ачтым. Халык аз белгән әсәрләрен ишеттем, моңлы җырларны тын алмый тыңладым. İsmim Alina, mena 18 yaş. Özüm min Yarşalı şəhərindən, Yarşalı şəhərində 2-нче татар гимназиясын bitirdim. Һәм инде детская школа театрального искусства дигән мәктәпне. Онда миңа бик ошый иде, бик теләп йөри идем. Шулай 9-нчы класс биткәч, инде белергә кирәк кая барасын. Эзләдем дә минем күз алдыма Казан театр училищесы төште. Шуңа күрә мин уйлап та тормадым, әзерләнә башладым да и кирдем. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә, чөнки алар мине шул юлга алып бардылар. Мине шулай ук сәхнәгә бастырдылар, аларга бик зур рәхмәт. Үзебезнең гимназия укучысы Алина белән горурландым. Бүген истәлеге итеп фотога да төштем. Kozan Tiyatr Училищесі шәкертләре үткәргән мастер-класс бик кызыклы булды.